Hayırlı kün, hürmetli qarawçılarыбыз. Bugün bizning studiyamızda qonaq бар. Ул бик күп şiirler һәм җырлар авторы, китаплар авторы. Татарстанның Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Татарстан Язучылар берлеге рәис урынбасары Рамис Аймәт. Хайырлы көн, Рамис. Хайырлы көн, Гөлназ. Рамис, менә иң беренче сине юбилеең белән котлыйк әле. Ходай сиңа тагын шулай яшәргә насыйп итсен. Иҗат уңышлары сиңа юлдаш булсын. Мотор җырларың, мотор шигырьләрең, яхшы китапларың белән сөендереп торырга язсын сиңа. Рәхмәт. Рамис, менә шигырь язу җиңел әйбер түгел. Шигырь язу өчен каядыр күктә очып йөрергә кирәк, әзрәк җиргә төшеп алырга кирәк. Гомумән, шигырь язучы шагыйрь ул инде мәсәлән минем өчен ул бәяләп бетергесез зур шәхес. Менә син үзеңне ничек бәялисең? Әлбәттә, һәрбер шагыйрь үз-үзендә бәяләргә тиеш, үз-үзенә мөхәррир һәм үз-үзенә тәнкыйтьче дә булырга тиеш. Ләкин шагыйрьне бәяләүче бит әле укучы бар, шагыйрьне бәяләүче әдәбият галимнәре, әдәбият тәнкыйтьчеләре бар. Мин һәрвакыт үземнең иҗатыма таләпчән булдым. Шуңа күрә әйтә алмыйм, шуның кадәр шигырьләрем күп дип. Мин ничектер аз язам, күңелем кушканда гына язам. Менә язырга язмыйча кала алмыйм дигән очракта гына мин шигырь язам. Ничектер мин сан ягыннан, томнар артыннан кумыйм. Минем өчен шигърият ул күңел тибрәнеше, шигърият ул миңа калса образлы, метафорик, фәлсәфи, мәгънәле, менә бөтен бер гармонияны туплаганда гына миңа калса чын шигърият була. Мин һәрвакытта да менә шуңа омтылып яшәдем. Мин бер язам, берәгәле язам дип әйтмәкче буласың син. Бәлки шулайдыр. Рамис, ничә китабың чыкты менә бүгенге көнгә? Син бит әле күптән түгел генә Төркиядә дә шигырьләрең басылып, басма булып чыкты. Әйе, менә минем татар телендә 4 китабым дөнья күрде. Шулай ук менә моннан 2 ел элек Төркиядә, Анкара шәһәрендә Бәнгү басмаханәсендә Тузактагы өзгөрлек дигән, тоткындагы ирек дигән китабым төрек теленә тәрҗемә ителеп басылып чыкты. Менә узган ел гына минем Бакуда Азәрбайҗан теленә тәрҗемәдә чыкты. Шимшәкләр гойынында, яшеннәр кычагында дигән китабым. Шулай ук рус телендә танылган Мәскәүдә яшәүче рус язучысы Николай Переясов тәрҗемәсендә «Свобода в неволе» дигән китабым рус телендә дөнья күрде. Алла бирсә әле киләчәктә менә бу тәрҗемә юнәлешендә, өлкәсендә дә планнарым бар. Менә Рамис, сине җырчы шагыйрь дип атарга була. Җырчы, син эстрада җырларда язган һәм романсларда язган шагыйрь. Исәпләп караганың бармы, күпме җырың менә җырчыларга бирелгән һәм алар татар җыр сәнгатендә яңгырыйлар? Менә беләсезме, еш кына кайберәүләр әйтәләр, мине фәлән җырым бар дип, фәлән җырым. Ләкин аларның җырланганнары күп түгел, күбрәк нотада калганнары бар. Менә мин әле карап торам да, минем менә язылып җырланмыйча калганнары бер 5% кынадыр. Минем нишләптер һәрбер язылган җырланды. Менә минем яңа гына дискым чыкты, ул CD форматта 2 диск, аның берсендә романслар, эстрада җырлары 15-кә якын, икенчесендә эстрада җырлары 80-нән артык. Менә синең хәзер башкаручыларыңны алып китсәк һәм аның композиторларына күз салсак та, бу инде төпле шагыйрьгә бәя дип аңларга кирәк. Менә Резда Хиярова җыр язган икән инде. Димәк, аны Зилә Суңгатуллина, Венера Ганиева, Айгөл Хайдиләр башкарган икән. Бу инде үзе зур бәя, шулай бит, Рамис? Әйе. Мин күбрәк инде менә омтылам, менә барыбер дә менә профессионал композиторлар белән эшләргә. Реза Хияровалар, Луиза Батыр Булгарилар, Илһам Байтирәкләр белән. Менә кызганыч безнең шагыйрьләр, алар шактый ничектер. Менә композиторлар безнең бөтенләй бармак белән генә санарлык юк дәрәҗәсендә. Нәкъ Фирнат Сәләхов шулай дигән иде. Без профессионал композиторлар кытлык кичерәбез бүгенге көндә дигән. Әлбәттә. Менә шуңа күрә менә яшь
язучыларын, яшь шагыйрьләрне үстерү юнәлешендә безнең гел конкурслар булып тора, бәйгеләр, илһам конкурслары, анда федераль университет үткәрә, мәктәпләр. Менә нишләптер безнең яшь композиторларны үстерү юнәлешендә эшләр аксый кебек. Ниндидер алар өчен конкурслар үткәреп була бит, балалар арасында да. Нишләптер менә бу өлкәдә безнең уйланасы урыныбыз бар. Рәмис, менә син бит шагыйрь кеше. Бер матур шигырьне укып кит әле шушы әңгәмәнең бераз гына теге шагыйрьлек долкын өстәп. Менә мин бит инде көз айында туган, октябрь, әле менә кичә дә бик сыкланып кайттым. Инде сәгать төнге 12ләр җитеп килә. Мин Бауман урамыннан кайтып барам. Яңгыр явып узган, җиргә сары яфраклар сыланган. Менә минем күңел халәтемә менә шундый стихи мохит бик туры килә һәм бер Зилә Сыңгатуллина башкарatan романсының менә текстын бүген шигырь итеп укыйсым килә. Көзгә керәм, бер ялгызым гына, син җәйләрдә әле йөрисең. Әле һаман җәйнең кочагында шәфәк нуры булып өрисең. Тузганактай тузгып очынасың, тоя алмыйча шашкын хисләрең. Кил күземә, кил син күңелеңә, җыеп җәйнең соңгы төсләрен. Күптән сулган чәчәк таҗларыннан сине һаман да назлар эслисең. Үткәннәрне утка яга күзләр килгән, ә син сизмисең. Кил күземә, ул үзәннәр, таулар, безнең хакта күпме сер саклар. Көтеп синең аяк тавышларың, җиргә ятып тыңлый яфраклар. Әйе, менә чынлап та көз шундый сихри тыңлык, агачлар саргайган, яфраклар кыйла, менә шуны күз алдына китерде. Рәхмәт, Рәмис. Менә туган якка еш кайтасыңмы? Ай, туган як. Менә кайчандыр уйлыйдыр идем, туган йорт капкасы һәрвакыт ачык булыр кебек тоела иде. Һәм туган якка юл бер кайчан әзелмәс кебек тоеладыр иде. Менә минем инде моннан 7 ел элек әнием вафат булганнан соң туган йортыбызны ишекләре әлегә ябылды. Менә ләкин сирәк кенә булса да туган авылыма кайтам һәм инде төп нигезнең йозагын ачып кереп, шунда үземә ниндидер энергия, көч туплап киләм. Менә безнең авылда бит инде ел сайын мунчали укулар үткәрелә, авыл җыеннары. Менә һәр елны да шушы бәйрәмгә кайтабыз һәм елына бер мәртәбә булса да туган нигездә ясин укытып авыл халкын дога чыгабыз инде. Рухландырып, үзеңә рух алып, авыл халкына рух биреп киләсең инде. Әйе. Рәмис, киләчәккә иҗат планнарың нинди синең? Шагыйрь кешенең иҗат планы буламы? Яисә ул ничек барды, шулай барамы? Ничектер иҗатта планнар кырып эшләгән булмады, ләкин менә 50 яшь тутырганнан соң бераз гына мин уйланып куйдым. Артка борылып карадым, нәрсә эшләнгән, ничек эшләнгән, дөрес яшәлгәнме, дөрес яшәлмәгәнме, хаталар булганмы. Һәм шул вакытта мин уйландым, күбрәк энергия, көч менә оештыру эшләренә күбрәк киткән икән, административ эшләргә. Менә киләчәктә ничектер күбрәк көчне, энергияны иҗатка саласы иде. Зурак әсәрләр, поэмалар иҗат итәсе иде. Менә киләчәккә менә планнарым шундыйрак, күбрәк үземне иҗатка багышларга телим. Менә бүгенге көндә шагыйрь буларак сине иң борчыган әйбер нәрсә? Әлбәттә, туган тел мәсьәләсе. Туган тел мәсьәләсе. Менә без язабыз, иҗат итәбез, китапларыбыз чыга. Киләчәктә безне кем укыр? Иң борчыганы менә шул. Менә синең шул көн кадагына язылган шигыреңдә бар, шуны безнең тыңлаучыларыбызга да җиткерсәң. Менә бу яңа гына шигырем. Бу татар теленең хушлашу дугасы дип атала. Менә Исхакый язган бит әле 200 елдан соң инкыйраз дип. Шуңа күрә бәлки бу әле аның бөтенләй хушлашу түгелдер, бәлки татар теле хушлашам дип бераз гына татар халкына тәэсир итсендер.
менә телегезне саклагыз дип Мөрәҗәгать. мөрәҗәгатедер. Татар теленең хушлашу дуасы. Яклап саклап кала алмадыгыз. Соңгы төнем бүген мин китәм. Упкыннармы, шыңгыл сазлыклармы, алда белмим мине ни көтә. Йыра-йыра тыгыз төн карасын, мин китәмен, я күр татарым. Канатларым канлы килеш китәм, күкрәгемә кысып ак зарым. Телем тешләп китәм авызыма, шыплап тулган каракан. Төкерергә базмыйм, кара кандай тиздән туар җиргә яңа таң. Ә ул инде минем таңым булмас, ятлар хуҗаңа, ят рухлар, ләззәтләнеп ши тамгасын сугар аңа карак рухлар. Биек идем, быйык килеш китәм, канлы сирем баскан күзләрем, тылмачларсыз дөнья гизә идем, җуелдымы абруй йөзләрем. Ихтыярсыз тел мин, шидьят бакчаларының шитендә, килмешәктә юсәм, үз җиреңдә туфрак телән имеш, шитенлә. И татарым, нәрсә булды сиңа, синмесең ул чүплек иеме? Үз телеңне саклап кала алмадың, нишләдең син Чыңгыз кавеме? Рәнҗеп китәм, я хуш бии халкым, чабатаңны әйдә элтүргә. Күрмисеңме, минлегең белән кирип барганыңны тар гүргә? Күрмисеңме, якыная барайын кыразның канлы ыфыгы? Тоймисыңмы, тетрәп телгә килә шәҗәрәңнең һәрбер яфрагы? Бабаларың дәшә күзләреңә, тутырып баккан алар күрәнә. Яргаланган канлы иренемдә соңгы сүзем, тыным тетрәнә. Соңгы ахым гөлтли гомеркәйне ай күрдем, кояш алдымы? Авызыма су салучы берәр татар әле җирдә калдымы? Кабат кайтыр өчен китеп торам, яна-яна мәхшәр утында. Мин яшәрмен аңда, канда, хәтта чәчәк сабагының сутында. Мин яшәрмен, мин дәшәрмен сезгә, җаны барлар мине ишетер. Күңеленә тутык кунганнарны рәнҗешләрем минем ишетер. Гыйбрәт булсын сезгә бу югалту, күрешербез, көтеп алырмын. Юк, гарасат мәйданыннан түгел, үз дәүләтем минбәреннән бер көн бар дөньяга аваз салырмын. Рәхмәт, Рәмис. Уйландыра торганда, гыйбрәт ала торганда, ләкин киләчәккә өмет уята торган шигырьдә әле, Алла бирсә. Әлбәттә. Шулай булсын. Рәмис, менә җырларың шактый дип әйттек. Иң популяр Рәмис Аймәт дип исемеңне таныткан җырны кайсына атар идең? Әлбәттә, Айдар Галим башкаруындагы Син минем җанымның яртысы. Менә әлеге җырның язылуына да инде 17 елга якын Вакыт узган. Әле менә бүген генә язылган кебек. Менә һаман да тамашачылар әлеге җырны яраталар. Айдар Галиевның репертуарыннан әлеге җыр һич кенә дә төшеп калганы юк. Менә нишләптер менә шундый язмышлы җыр булып чыкты, әйе. Классикага әйләнгән җыр дип әйтергә була. Әгәр дә 17 ел элек язылган җыр бүген дә сәхнәдә яңгырый икән, бу инде классикага әйләнгән җырларның берсе. Бу татар җыр сәнгатенең киштәсенә инде урын эзли торган җыр дип әйтергә кирәк. Әлбәттә. Уңышлар менә шундый җырларың күбрәк булсын, Рәмис. Инде менә әйтергә теләгән теләкләрең. Менә мин еш кына чагыштырып куям. Менә бит инде безнең әдәбият сәнгатьтә төрле жанрлар бар. Бар җыр сәнгате, бар шигърият, бар драматургия, проза, нишләптер бар бию сәнгате. Менә кемгәдер җырчылык сәләте бирелә, кемгәдер язучылык, кемгәдер биюче сәләте бирелә. Ләкин Коръәндә дә, Библиядә дә бар бит бер гыйбарә, в начале было слово дигән, иң элек сүз булган.
Менә нишләптер менә шушы сүз сәнгатенә мөнәсәбәт бераз төште дип әйтим инде. Менә Совет чоры белән чагыштырганда да шул ук язучыларга, шагыйрьләргә мөнәсәбәттә дә әйтәм мин моны. Шул ук язучыларның, шагыйрьләрнең гонорары мәсьәләсендә дә ничектер башкарак планда каралалар алар. Менә ничектер без менә шушы язучылык сәнгатенә, язучылык иҗатына игътибарны күбрәк арттырсак иде. Һәм менә сүзнең кадерен күбрәк кадерләсәк иде. Бу минем инде язучы буларак һәм язучылар берлеге рәис урынбасары буларак та теләгем. Гомумән, икенче теләгем инде менә шушы туган телебезне саклап каласы иде, яшәтәсе иде. Дөнья буйлап сибелгән татар халкы өчен менә шу Казан, безнең мәркәзебез бер рухи кыйбла булып калсын иде. Менә шу иң зур теләктәрем менә шулар минем. Рәхмәт. Рамис, менә синең белән булган әңгәмәдән соң уйларга да урын калдырдың. Ниндидер бер рухи көч тә бирдең. Менә киләчәктә дә шундый иҗатың белән, әйткән сүзең белән халкыбызны берләштереп, аралаштырып, фикерләштереп торырга язсын сиңа. Иҗат уңышлары сиңа, сәламәтлек сиңа, иминлек сиңа. Исән-сау булыйк, бергә булыйк, аралашып торыйк. Бик зур рәхмәт. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Муса Җәлил исемендәге дәүләт бүләге иясе, шагыйрь, Татарстан Язучылар берлеге рәисе урынбасары Рамис Әймәт булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.